Assalamualaikum barıгызга да мен Гәнүлина Резида Рәфәгать кызы 16 сентябрь кыз йылдызлыгы астында туган бер кыз. Бүгенге көндә бәлки күбегез мине биюче дип беләдер. Салма дигән псевдоним астында мин җыелла бинде шәрәк биюләрен, төрле биюләр башкарам. Ләкин шулай ук мин 2 ел элек җырлый башлап Сәрвинас дигән псевдоним астында сезгә тәкъдим итәсе җырларымны күрсәтәсем килә. Belki күбегезнең күргән бардыр, минем әни күңеле игелек шишмәсе дигән җырым бар. Мин аңа клип төшердем һәм алдагы көндә клипларым бик күп булыр. Bu senin birinci klip idimi? Бу минем иң беренче клип дә. Иң беренче клип. Әнигә әнигә багышлап төшерәсем килде. Чөнки безнең дөньядагы иң кадерле кешеләребез әниләр. Һәм әйтергә кирәк, сезнең әни герой, әни Зөлфия ханым. Әйе, безнең әни ayırıp etesim kile bizim әнигә шунлап та һәйкәл куярлык кеше. 5 кыз баланы туып, үзегенә үстерде. Һәм мин аңа аның өчен бик зур рәхмәтле, алдагы көннәрдә тазалык, тынычлык, узын гомер һәм без сине бик яратабыз дип әйтәсем килә. Бу әнигә Рәхмәт. Шулай ук бүгенге көндә 6-7 җырым бар дип әйтәсем килә. Аның барысында сез минем интернеттагы битемнән тыңлый аласыз. Нинди җырчылар белән элемтәдәсең хәзер? Популяр җырчылар бар. Мин Зөфәр Халитов белән группада йөрим һәм Нәфкать Нигъмәтуллин белән инде 2 елдан артты инде 3 елга якын дип әйтеп була. Йөрим. Таныла башлап кайсы урыннан башланган, Казанның кайсы мәдәни сараеннанмы яки кайсы җырчыдан димме соң инде? Мәдәни сарайда birinci konsertlarımız Unix oldu. Ramil Mendiyar hem Resim Nizamov bilen biz Tinçurin konsert salonunda bulduk. Ondan soň indi men 5 yıl ofisial işke Tugan Avulum degan restoranга ishga kirgan edim. Bugungi kunda o'z-o'zimga qo'sham. Qo'ya borasım kela shunda boram. İrikli ijod sing'ashi. Irikli ijod qo'ya shapiralar bilan Riviera, Korston, barliq mana bik yaxshi bo'lgan konsertni zallarda Чыгыш ясыйсың инде. Чыгыш ясыйм. Инде ул башлаганда бар кешегә дә авырдыр инде бүгенге көндә менә шушындай биклеккә ирештем дип әйтәсем. Миңа да синең сүзләрдән соң сорау туды инде. Син менә авылдан килгән кыз буларак башка шулай ук җырчы булырга, биюче булырга теләүче яшьләргә нинди киңәшләр бирер идең? Үз мисалың буларак, мәсәлән, мен синең шәһәрдә үз урыныңда тапканың, үз яшәү урыныңда булдырганың менә аларга киңәшләрең. Минем яшьләргә киңәшем шул. Үзегез өстендә эшләргә, һәр вакыт көн сайын эшләргә кирәк. Көн сайын үсендереп торырга кирәк үзеңне. Шулай ук зур сиңа иҗат өлкәсендә ниндидер бик дөрес киңәшләр бирә алган кешеләр белән аралашырга. Бернинди авырлык башында да кулыгызны төшермичә, һәр вакыт алга баруыгызны телим. Ул төрле кеше сүзен тыңлай бирергә кирәк түгел, үзегезнең эштә менә эшкә тавышыгыз, әгәр дә син булдырасың, синнән менә шушындай артист килеп чыгарга мөмкин дип әйтә икән, бер нәрсәдән дә курыкмыйча, барлык нәрсә үзегез эшли беләсез, талантны үстермәсәгез, талант үзегеннән чыга торган әйбер түгел. Көндәлек чыгын өчен күнегүләр, көндәлек кирәген. Күнегүләр барсы да обязательно. Әйтәм бит менә бер көн биймәгән, бер көн фортепианода уйнамаган белгеч, инде ул икенче көнгә бармаклары буташа башлый. Һәр вакыт тагын менә мышцалар дип әйтәбез, аларны тонуста тотарга кирәк. Ул аякка да, бармакларга да һәм тавышка да барысына да йогынты ясый. 2012 ел барлык кеше өчен кайберсе өчен уңышлы булгандыр, кайберсе өчен булмагандыр. Минем инде ничәнче елдан бирле уңышлы дип әйтә алам. Һәрбер елында кеше үзе ничек тели, һәр вакыт шулай була. Һәм әгәр дә шулай булуын телисә икән, син аның өчен барысын да эшләячәксең. Мин нәрсә телисем килә, әгәр дә ниндидер проблемалар, начар яңалыклар булган икән, аның барысын да 12нче елда калдырып, 13нче елга яңа чиста биттән һәм бары тик алтын каләм белән язылган сүзләр белән, теләкләр белән керергә язсын иде. Барыгызга да исәнлек, саулык,
Тазалык, мәхәббәт, бәхетле булуыгызны телим.